Класс балалар арасынан мин генә имтиханны бирдем, бер генә бала. Әз генә мотивациясе җитмидер аның. Мәгариф министрлыгында татар теленнән бердәм республика имтиханын тапшыручылар очрашуны шундый җитди мәсьәләдән башладылар. Быел Татарстанда 11нче сыйныфны тәмамлаучы 7 укучы татар теленнән сынау тотты. Алар Казан, Түбән Кама шәһәрләреннән, Апас һәм Мөслим районнарыннан. Барсы да кызлар. Минем иң зур хыялым туган телемне башка милләтләргә дә җиткерә алырлык тәрҗемәче булу. Казанның 127нче мәктәп укучысы Камиля Гыйләҗиева 100 балл җыя. Кыз КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институтына укырга керергә тели. Мин үзем өйдә әнием белән әзерләндем, мәктәптә дәресләрне караштыргаладым, интернетта эленгән демоверсиялар буенча әзерләндем, кагыйдәләр карадым. Татар телен үземнең көчемне сынап карар өчен сайладым. Мөслим кызы Камиля Минхаҗева да Казанда белем алу хыялы белән яши. Киләчәктә үземнең тормышымны һәм һөнәремне татар филологиясе һәм журналистикасы белән бәйлисем килә. Татар теленең әһәмиятен күтәрү өстендә эшлиләр. Шуңа күрә без инде менә укучылар яшь буын татар теленнән ЕГЭ биреп, тагын да үзебезнең бер өлешебезне кертәбез дип уйлыйм. Түбән Кама шәһәренең 35нче лицей укучысы Самира Сәгыйтова исә IT белгеч булырга тели. Татар теленнән имтиханны үземне сынап карар өчен тапшырдым ди ул. Киләчәктә төрле милли кушымталар булдырырга хыяллана. Яңа проект булса, шул булса да, гел әлбәттә беренчесендә инде беренче уемда гел татар теле була. Бер программа, бер приложение шук, переводчикларда бик аз алар хәзер безнең заманда. Әлегә республикада татар теленнән тапшырган имтихан белән вузга керү мөмкинлеге юк. Моның өчен өстәмә баллар да бирелми. Югары уку йортларындагы аларның төрле кызыксындыру чаралары аша 10 балл бирә торган шушы өстәмә балл эченә ничектер инде республикабызда татар теленең киләчәге турында кайгыртабыз икән, шишлеш юлларын эзләргә тиеш. Бәлки нинди рәвештә республикабызның рәисенең ресурсларын моңа җәлеп итәргә кирәк булырга да мөмкин. Кызлар тарафыннан бу хәзерге вакытта, хәзерге вазгыятьтә үзенә бер күрә геройлык дип әйтәсем килә. Чөнки телгә булган мәхәббәтне, аңа булган ихтирамны күрсәтә белү, башкаларга үрнәк булып бүгенге көндә чыгу, ул бары тик менә быелгысы елда шушы кызлар тарафыннан башкарылды. Тел сагында торучы гүзәл кызларны рәхмәт хаты белән бүләкләделәр. Аларны тәрбияләгән укытучыларга исә мәгарифтәге казанышлары өчен күкрәк билгесе тапшырылды. Ляна Бәхтиева, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.